Муса Җәлил, ышанма, сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул егылган, арып дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган, антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Илдән киттем, илһам синең өчен, автоматым асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагын ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, сине сөйсәләр. Туфрак күмәр, тәнне күмә алмас, ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем дип әйтеп буламы соң, җиңеп үлгән мондый үлемне?